Җырлыйсы җыр әле бик күп иде. Бөтенсен әгәр җырласак, җырлар өчен әле вакытлар күп. Алдыбызда матур киләчәк. Таулар белән таулар очраша алмый. Кеше белән кеше очраша. Очрашмасак килер көннәр аша. Очрашырбыз әле җыр аша. Хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар, бик зур рәхмәт сезгә. Матур итеп килгән өчен, зал тутырып килгән өчен, безнең һәрбер чыгышны алкышларга күмгән өчен, хәйрия концертына килеп үзегездән өлеш биргән өчен, изгелек җирдә ятмас. Бүген сез концертка килеп изге эш башкардыгыз. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә. Изгелек үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын. Без сезнең белән Biz konsertni olib boruvchilar Gulkay Xayrulina һәм мин Ислам Каримов сезнең белән саубуллашмыйбыз. Хушыгыз дуслар, киләсе очрашуларга кадәр дип кенә әйтәбез. Бик зур рәхмәт дуслар, туганнар.